Men uyleнгәч, tünlerde kıskarıp gitti deyip zorlangan bir tatar. Mine bizning ota-onalarının aytimlari kulakka kirib kalgan. Mektepteki söyleyen okutuşlarının bilimleri alay kirmegen, ota-onanыкы kirgen. Televizordan, gazetlerden propaganda kirmegen. Ana sütü bilen kirgen. Köp aytimler. Ул оқымаған, нешедір класс оқып, сыйныф оқып шыққан енді біз әне мархуманда сөйлеген үшінки Ленауский деген Түстүбе районында міне сол Илец көрдіңіз мәне бірінші секундтарда көрсеткен. Шул районда Казачи деген шул ауылда орнашқандар. Где тебя не насиловали, где тебя насиловали, шул шекілі біздің шу бабаларымызны қайдағына ертмеген, шул тігі Екатерина шырынан тұтқанлар да сүріп Оренбург губерниясына Сейіт-Слобода Татарск-Каргала деп атылар қазір. Анан шул Переволодский район Зубачи деген шуда әне мархум дүнияға келген. Шунасын Леневскийда өскен. Шунасын біздің Покровка ауылына келіп, шунда күйеуге шығып яшады. Біз шунда 11 бала дүнияға келдік. Леневкадағы бір соғышта қызмет еткен журналист болған. Ол хатта Берлинда шыққан газетлер де бар янарда. 49 жылға қадар Захария Яхич Ахмеров. Қызғанышқа қаршы анын есімін қоймадылар. Мектепке де қоймадылар, урамға да қоймадылар. Міскін татар біз, міскін. Мен аны жетекшілерді жауап бер десәлер, мен айтам, міскін. Қайсы уақытта әлі қайдан тігі кіресің ауылға. Гоголь урамы деп yazып қойғанлар. Гоголь келген мекен анда? Өзлерінің тігі шунда шахысларыны бірге еске алмайлар міне. Ол бетінде ауылының тарихында із қалдырғандар алар. Қатта біздің ауылда да Султанов деген бабай болды. Революцияда қатнашқан, аны Оренбургда білесіз, өлкә өзәгінде фатир, шахар өзәгінде фатирны кімге бергенлер? Мәселен, 50-ші елларда бек атақлы кішілерге. Ол шул граждан соғышына қатнашқан герой гражданской войны деп атылар. Біздің ауылда біз балашақта ерейдір еканда қайсуақта құтырып Ғайынтин бабайының ишәгі бары Хрущев бітірген уақытта бір гіна ірі мал қалдырға рұқсат берген. Мен балашақта есімде, мен кішкіне шақта аны бір двоюродный бәйтелер абыйбыз Надыр деген келіп қай әзірек катат істем деген отырып шыққан жайы қайтты шынки аны ишәк ташлаған. Шул ишәкләрні меңе тыйылдың іштір аларын атты деп, аларыны қойадырап кеткәлінер. Қоя құлланырға бола ишәкні, итін аны ашамайлар, білмейм. Шол Ғайынтин бабай тек ишәк тұтты. Башқа кішіде ишәк болмайдыр. Әлі неше ел ауылда 90-ші еллар башында бір абайым айтқан кімдір ишәк алған көрші ауылдан. Шуны бұзаулар янына жіберген. Алар аны танымай бірінші тапыр көргеш сүзіп өтіргенлер дей. Анда өгізлер не көрдіңіз ме? Біздің халқыбыз міне
түрлі халыклар арасына барып таралып, аны танылған. Һәр кайда карасаң, хатта безнең шәһәрдәге бер Советлар Союзы геройы Маннанов, ул мин анардан интервью алган, газета язган. Ул 41 елны әле теләсә кемгә герой бирмәгәннәр. Ул шунда Тихвин шуны яклап бер үзе калган, берничә танкны бетергән, яндырган. Шуңа күрә аның танкын шунда куйганнар. Ул танкист булган, артиллерист кайланганмы? Әйе, теге танковый сражение бернәрсә булганмы? Шунысы инде ни? Аның танкын танк Маннанов дип атаганнар, анда бар. Тихвин шәһәрендә, ул Тихвин шәһәренең атаклы гражданины. Вот. Ишак турында да сөйләдек. Әйе. Без Төстүбәт турында да сөйләдек. Төстүбәт безнең туган як. Мин инде туган як елы була дип бер елны кайттым. Әле бар бит кино «Холодное лето 53-го года» дип. Менә быел менә «Холодное лето 23-го года» кызганычка каршы килеп чыкты. Шунда Тузга кайткан идем. Көннәре иссе, рәхәт. Шунда сөйләшәләр кешеләр. Мондый ди температура сакланачак, салкын булачак. Мин ышанмадым. Мәйтәм, ничек кыздыра, ничек кыздыра. Әйтәләр бит, абау. Шул абау булды инде. Анда 2-3 көннәнме шулай салкын булды. Бигрәк өйдә эше бетердек, өйдә. Шул теге Екатеринбургта гел була бер нәрсә, шуннан килә инде. Менә аннан да бит салкын булды да килде безгә, монда бәрәңге эшегән ди. Шул бәрәңге күбесе эшегән, Татарстанда бәрәңге кыйбат булачак инде. Уңыш булмаячак ди. Аны сөреп яңадан кайсылары утыртырга тырыша ди. Бәлки күзе йылы булыр, кем белә аны, чөнки ул менә җәй салкын булса, кышы йылы була. Җәй башы салкын булса, җәй соңы көз йылы булачак, ул шундый була инде. Көтеп тә белеп тә булмый. Шул туган якка кайттым. Әйтәм бит, шул теге башлап җибәрдем бит. Бер яңа өйләнешкән әйткән, мин өйләнгәч кенә тик төннәре кыскарып башлады ди. Кыскарып китте ди. Инде рәхәтлек әс кала инде вакыт, рәхәтлеккә әс кала инде вакыт. Шулай дип әйтәс килгән ул менә. Менә кызганычка каршы шул туган якка кайттым, анда ул бик кабул итмәде. Хәзердә инде вакыт үзгәрә, туганнар үзгәрә. Элек гади яшәделәр. Хатта безнең авылда шул торып теге әниенең апасының кызы шунда торадыр, авылдан китеп шунда. Башта бер барып шунда ишеген ачып балачакта. Капкасын ничек ачарга белеп, ишекләрне ничек ачарга белеп, анда чәйне куеп чәй ичеп утырсак та бер сүз әйтмәделәр. Шунысы бер вакытта әни мәрхүм әйтә, анда барып йөрмәгез ди. Әллә ул аны һәр байып китте ди. Бер нәрсә югалса ди, сезгә дә гомумән уйлар ди, нәрсә ди. Шунасын аны өйен талап чыкканнар. Анда ул кибеттә эшләп байып китте дә, киләмләр, нәрсәләр, бездә бит бер-берсенә көнләшә, бер-берсенә күрсәтә. Ул вакытта да ничек анда әйтмәсеннәр. Мактап ул заманны. Юк, ул вакытта да караклар йөрде, бер-берсен таладылар. Төрле хәл булды инде ул. Менә мондай трамвайлар юк иде. Авылдан шәһәргә шул Төстүбәгә 23 урынмы, 60-70 кеше шунда. Урысча әйтмешли, как сельди в бочке барадыр. Ничә ел дәврендә шулай булды. Хәзер таксилар эшләп тора инде. Йөри. Частниклар дип урысча әйтмешли. Җәмәгать вакыты бетеп бара, гафу итегез. Хәзер тамамлыйм әңгәмәне. Шул белән сау булып торыгыз. Теләсәгез дәвам итәрмен. Исән-сау сезгә, һәркайсыгызга исәнлек бирсен Аллаһ Тәгалә.